Төркия Җөмһүрияте көне 1923 елдан бәйрәм ителә. Тантаналы чара Мостафа Кемаль Ататүрк һәм республика кору юлында шәһит киткән сугыш корбаннары истәлегенә бер минут тынлык белән башланды. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu kolay olmadı. Büyük mücadeleler verildi. Республика кору бик җиңел бирелмәде. Җөмһүриятебезнең кальбе бәйсезлек, гаделлек, тигезлек, демократия дип җан ата. Бер гасырдан арткан тарихы кебек, Төркия киләчәк 100 елда да сынауларны кичәргә, форсатларны ычкындырмаска әзер. Fırsatları kucaklamaya hazır. Төркия Җөмһүрияте президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганның мәмләкәтләреннән читтә яшәүче төрекләргә юллаган видео мөрәҗәгатендә дә бәйрәм тәбрикләвеннән тыш шул ук фикер ассызыкланды. Cumhuriyetimizi daha da güçlenmiş olarak çıkartmak azmindeyiz. Рәсми өлештә Дәүләт Советы рәисе урынбасары Юрий Камалтынов, Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов һәм Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлауларын укыды. Тантаналы кабул итү чарасында республиканың күп кенә күренекле эшлеклеләре катнашты. Иң беренче без аларны котлыйбыз аларның көне белән. Теләкләр шундый, әйбәт кенә, матур гына эшләргә Россия белән, Татарстан белән, сез инде беләсез, Татарстан белән Турция бик тә әйбәт эшли. Чыннан да, сәүдә, икътисадый, мәдәни, гуманитар мөнәсәбәтләрнең нигезе елдан-ел ныгый. Безнең инде тамырларыбыз бәйләнгән, җаннарыбыз бәйләнгән, дин аркылы үзебезнең төрки халык булу сәбәпле. Төркия Республикасы бәйрәме ул безнең дә бәйрәм, Татарстан халкының бәйрәме дә. Чөнки бу бер яктан инде безнең аңлашыла, безнең рухи, тарихи бердәмлек бик көчле, тамырларыбыз бик уртак. Аннары безнең өчен дә бу бик кадерле бәйрәм, чөнки без шул ук Казанда Шәрык базары булсын, Вахапа фестивале булсын, без Төркия Республикасы белән, андагы һәм милләттәшләребез белән, һәм төрки кардәшләр белән бик тыгыз багланышта, бик тыгыз элемтәдә. Киләчәктә бу элемтәләр бары тик матур итеп дәвам итәчәк дигән өмет бар. Кунакларны каршы ала торган ишек тупсасына кадәр ачып куелган. Әлеге дуслык ишеге ике тугандаш халык арасында бер кайчан да ябылмасын. Мөршидә Җиһан, Данил Жданов, Татарстан яңалыклары.